Җиңү проспектындагы 1,26 күпфатирлы йортта лифт үзенең 25 еллык хезмәтен үтәгән. Хәзер яңаны урнаштыралар. 9 кат торак милекчеләр ширкәте быел да лифт җиһазларын алыштыру буенча федераль программага керде. Йорт ике подъездлы, бу җәйдә барлык лифтларны да алыштыралар. Монда лифт урнаштыру 28 ннән башланды инде. Урнаштырдык, менә бу ишекләрне яңаларын алмаштырдык. Противовес ны алмаштырдык и кабинаны өр-яңгысы. Бу лифтлар 25 елга каралган, без өчәү, өч монтажник эшлибез. Подрядчылар эшкә июль ахырында керешкәннәр. Лифт җиһазларын алмаштыруга кагыйдә буенча 40 көн бирелә. Эш график буенча этаплап алып барыла. Ремонт эшләре тәмамланып, биредә яшәүчеләр октябрьдә яңа лифтта йөри башлаячаклар. 9 кат торак милекчеләр ширкәтендә барлыгы 12 йорт лифтлар белән җиһазландырылган. Киләсе елда Җиңү проспекты 1,28 йортында яшәүчеләр дә яңа лифтлы булачак. Адилә Борһанова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.